Булат әфәнде, сезнең шигарыгызда менә инде свободу Рафису Кашапову, свободу политзаключенным дигән АКН сүзе бар инде. Менә шушы АКН сүзен аз гына инде шифрлап, шарыхлап китсәгез иде. Бу сүзнең аңлатмасы шул була инде. Ассоциация коренных народов Российской Федерации. Ягъни Россия Федерациясының җирле халыклар ассоциациясы былтыр ул оештырылды. Хәзер анда керәләр татар оешмалары, башкорт оешмалары, чуваш оешмалары һәм мари оешмалары. Шулай ук без анда көтәбез Сибир халыкларын һәм Кавказ халыкларын. Алар да теләк белдерделәр безгә керергә һәм аларны көтеп торабыз без. Һәм бу ассоциация тарафыннан оештырылган акция Рафис Кашаповны соңгы арада менә узган яңа ел алдыннан гына тоткарладылар. Һәм без аны уйлыйбыз, ул сәяси тоткан дип. Һәм шуңа без аңа азатлык теләп, аның ирек теләп, шундый акция оештырдык. Бу акция Уфада, Чаллыда, Казанда, Чебоксарда һәм Мари Элнең Ешкарала шәһәрендә оештырыла. Сез менә шушы ялгыз пикетны оештыруга инде рөхсәт мазар алып тормагансыздыр. Ялгыз пикет алыр өчен рөхсәт кирәкми, белдерү дә ясарга кирәкми. Канун буенча андый безнең хакыбыз бар, һәм без шушы канунны кулландык. Менә Рафис Кашаповның инде шушы төрмәдә тикшерү изоляторында булган вакытта инде аннан нинди дә булса мәгълүматлар алганыгыз, ишеткәнегез булмадымы? Ну, безнең белүебезчә, экспертиза ясалган дип ишеттек без аның язган язмаларына. Һәм бу экспертиза белән аны үзен таныштырырга аңа рөхсәт бирелми дип. Без аны саныйбыз, бу чыннан да хокук бузу, чөнки аның хаклары бар бу экспертиза белән танышырга. Аннары бу аңа ачылган эш ул бик соң ачылган. Аны тоткарлаган көннегенә ачканнар. Һәм аннары аңа таләп ителгән хокук бузу кануны буенча мәхкәмә алдыннан тоткарлау җәзасы юк. Шуңа аны мәхкәмәгә хәтле дә азат итәргә тиешләр.